Дуслар, барлыгызга да сәламнар. Беренче эш итеп сезне 1 март көнне башланган изге Рамазан ае белән тәбрик итәм. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыгызны, кылган изге гамәл гыйбадәтләрегезне кабул итсен. Һәм дә инде шушы видеода сезгә җиткезәсе килгән яңалык иртәгә 6 март көнне Steam платформасында Татар Алтан VC Шайтан дип аталган уен чыгачак. Ул уенны минем бер яхшы дустым ясады. Үзем шушы уенны ясауда катнашмасам да, беренчеләрдән булып инде уйнап карадым. Һәм дә шуны әйтәсем килә, Татар Алтан VC Шайтан мөгаен татар фольклоры һәм музыкасы кулланылган беренче уендыр. Шуның белән ул кызыклы һәм үзенчәлекле. Видеога аңлатмада әлеге проектның Telegram каналына һәм Steam'дагы битенә сылтамаларны беркетәм. Келегез, кушылыгыз. Иртәгә уен чыккач, аны алып уйнасагыз тагын да яхшы. Бәясе дә кыйммәт түгел. Хәзер сезгә ул уенның тизер видеосын тәкъдим итәм.